Акша дип баш кашыйбыз. Табын артына утырып шуны сөйлеп ашыйбыз. Нигә икән бу акчаны утыртмыйлар бакчага? Сулар сибеп әммары җыяр идек бакчага. Акчасы, акча тулы бакчасы. Бар бит көтәләрдән җыеп зур банклар акчасы. Әгәр чынлап шулай булса, аны кая куясы? Шундай канатлы уйлардан бездән ничек тыясы? Качангына бу акчалар яңгыр булып яуырлар. Капшык акчаң булса тутар идең базарлар. Ята белән сүзәр идек акча диңгездә yüзә. Көтүләре белән йөреп балыклар кебек үсә. Акчасы, акча тулы бакчасы. Бар бит көтәләрдән җыеп зур банклар акчасы. Әгәр чынлап шулай булса, аны кая куясы? Шундай канатлы уйлардан бездән ничек тыясы? Акчаң булса, барда була, теләгәнне аласың. Машина, яхта, зур йортың, диңгезләрдә барасың. Акчалы кеше бай була, бар эшидә жай була. Хыялыңда бөтен кеше менә шуңа омтыла. Акча тулы бакчасы. Бар бит көтәләрдән җыеп зур банклар акчасы. Әгәр чынлап шулай булса, аны кая куясы? Шундай канатлы уйлардан бездән ничек тыясы? Акча тулы бакчасы. Бар бит көтәләрдән җыеп зур банклар акчасы. Әгәр чынлап шулай булса, аны кая куясы? Шундай канатлы уйлардан бездән ничек тыясы?